Biz менә мәктәптә укыган чакта безне гел шул теге бер идеология тәрбиянең идеология рамкасында тәрбия булдымы? Нәрсә дип әйтергә дөрес. Арттан машина килә, шуңа күрә мин игътибарым шуңага фикерне ничек уйларга баш әле теге нәрсә диләр әле кайгысы юк әле. Арттан машина әйдәп килә. Вот. Шуңа күрә ул вакытта без укыйбыз, безгә гел башка салалар bir milletnin edebiyatı gel anda bala şaktan anarga imiş gel neler söylegenler akiyetler söylegenler jırlar jırlaganlar aytimler aytkanlar biz şunu oturabız da saklanıp indi tege benim Одессадағы абыйым полковник милиция шунда диңгезгә килдек тә нидә инде Лузановкада мен әйтәм инде үч йолдызлы эре йолдызлы инде вакытында начальник департаменты булган өлкәнең УВДның теге ішкі эшләр идарәсенең өлкәнен шунда. Шундый югары дәрәҗәдәге кышка рөхсәт бирдем. Доверил выршайтмышли. Мен әйтәм, менә кара киемнәрне үзем йөзеп киттем. Ә инде ул одесситлар сиңа бит үчен алмый, турдан туры без авыл кешесе мәсәлән урышыр я сүгеп җибәрер. Авыл тотынды соңда мен теге йөзеп чыккач ул зак йөздем. Менә Пушкинның шигырен укырга тотынды миңа урыс телендә. Погасло древнее светило, тегеләй былай. Мин уйлап торам, төкердем башыңа әйтәм. Адәм көлкесе бер уйласаң. Туган телендә бер нәрсә дә белмәй, шуны сөйләп утырам әйтәм. Мин аны мәсәлән циринда хәзердә яттан сөйли алам. Инде әйттем бит. Некрасовның да кайсы шигырьләрне, Нина Есенинның 8 шигырен яттан әле истә тотам хәтеремдә. Шунда карамастан мен әйтәм, кызыксынырга кирәк туган телебез белән. Ул инде нәрсә, шунда барганда, шунда урнашкан. Әти ачуланадыр, иң яраткан баласы, теге апабыз әйтәдер, әтинең бер туган сеңлесе. Гамбелә пай мархум рөхсәт булсын. Әтиң ди 3 көн буена бәйрәм итте ди. Хатта паратмы җигеп ди авылда йөрделәр, әйтерсең бер зур туй дип. Ул ахырында исемен дә үзгәртте. Алексей дип исем алды. Китте дә ата-анасы тик атасы ишан чагында кайтты да мәсәлән. Юлга теге акчасы күп булгач пенсия бирде. Анасы бер үзе калгач килмәде. Мен гаеп дип әйтәсе килми. Тик фактларны гына әйтәм инде. Мин ага турыдан туры хатта язган идем вакытында. Әти кемгә инде миш кушкан язырга. Мин анда язып тордым. Үзем язганны әйтмәдем аны хатта. Яздым, әйтәм. Инде безнең милләттән ялгач исемен үзгәрткән. Менә мин әйтәм имеш. Исемемне әйттем инде. Менә үземнең исемемне, үзем язган икән әйтмәдем. Бер кеше язган шикелле. Вот шулай дип әйтә. Инде милләтнән уялса, хатта фамилиясын үзгәртсен дип. Шунасын килгән җавап. Ул миңа улга ярый, сыновья годится дип җавап биргән. Мин инде кешене көттереп тормадым, шунысын әйтәм. Яшьләр буенча килешә, акыл буенча килешми дип шулай ачуым килде. Әле ул шул вакытта мин Татарстанга килмәдем әле мин. Шунда авылда тәрбияләнгән, университетта урыслар арасында тәрбияләнгән. Шунда да стержень дип атыйлар бит. Шуны саклап бардым, Аллага шөкер. Инде шуны әйтәсем килә. Без бит әйтемнәрдән, акиятләрдән башладык. Менә безнең халык ким булмады. Мин хәзер кайсы чакта искә төшә. Инде ул теге безнең халыкта төрле
түрлі әйтімләр, кайсылары мен аны соңдан Казанда шыққан китапны караган идем, әйтемләр. Анда юк алар. Беләсез нигә? Чөнки алар килешми, әдәби түгел, не литературный выражение дип, сәлам. Не литературный выражение дип атыйлар аны. Бу киосташ лидер газетләр мен вакытта әйтәм, нигә акча чыгарга? Мен бит татар. Аларга 8 мартка икәвенә дә берәүсенә теге напарницларга бүләкләр бирәм дә бераз бәйрәмгә, яңа елга. Алар миңа газетны бушлай укырга бирәләр. Мен 5-6-10 газетны бер килгәндә укып чыгам да кире кайтарып бирәм. Әйтәм, мен акча чыгарам ул кыйбат газетләргә. Вот. Шул әйтемнәр мәсәлән бездә. Теге бер вакытта әйткән идем, шундый әдәби түгел, не литературный выражение бар. Кайсылар мен искә төшергән идем, халыкка ошады. Менә бездә бик каты әйтәләр. Күткә кысылган бук шикелле дип әйтәләр. Шул әйтәләр дә җитә. Ул инде дипломатларның теле түгел, а шунда да шуны әйтәс килә. Ул бүтән милләттә сокланалар. Менә шулай бездә халыкта, халкыбыз шундый туры бер әйтә дә, имеш, безнең халыкта да бар, безнең халыкта әйтемнәр бар. Ул теге мин кайдадыр укыдым, малайга анасыннан сәләте килә. Буыннан мәсәлән. Кызга атасыннан. Алыйк ана кыргыз язучыны Чингис Айтматов, анасы татар. Алыйк ана Куприн, Куланчакова анасы татар князьларыннан, шул анасы татар. Лидия Сейфуллина, шагыйрә инде, Оренбур ягында. Атасы татар. Күп адәмнәр шулай. Бездә ул татар халкы әйтә башласаң, сәләтле халык, талантлы халык. Мин инде искә төшәм, нитәләр, әле мин карап торам теге кино Интердевочка дигән. Ул тегендә әйтә инде, Яковлевымы, я русская, у меня русский паспорт тигәй бу. Мин укыган чакта татар дисәм, бәйләнәләре бер инде бездә у нас един общий советский народ дип шулары киләдер теге. Татар сүзен тик кузгалтсаң, харап булган. Әйтерсең, мен конституцияга каршы киләм. Шулай күбесе мискинләнеп нитә. Хатта теге авылдаш булды ул апа. Аның малайы начальник участка булды. Мен анда караучы булдым. Эшләдем инде. Төрле эшче, инде разнорабочий алдылар шунда эш итеп, студент чагымда. Шул әйтә, бер татарга әйткән идем, татар дип рәнҗеп китте ди, яратмый ди. Мен әйтәм, чөнки ул безгә бәйләделәр алы, без булгар. Безне теге исәпкә алу барган чакта да берсе мусулман дип язылган. Берсе мәсәлән булгар дип язылган. Берсе тагы нәрсә дип язылган. Ул татар дип безгә бит Иван Грозный теге ничектер акларга кирәк үзен һөҗүм иткәнен, кан кыйганны. Шуңа күрә татар дип, менә ул элекке татарлар безне куллыкта тотты. Шуңа күрә без инде аларга үчен алдык дип шулай дип халыкка аңлата. Ник шул хәтле халык кырган. Ул бит бик күп ана буштан бушканда һәйкәл куймаслар я. Казанда мәсәлән. Шул теге гаскәрләрне аңлатырга кирәк бит, акларга кирәк бит. Шул татар электән безне шул куллыкта тоткан татар дип, менә хәзер тик инде чыга башлады, хатта Куликовский битваны теге җитәкче әйтте инде. Теге яктан да, бу яктан да татар да, урыс та катнашкан дип. Ул Куликовский битва аерым сөйләсәң, инде кыска гына әйтеп салам. Ул чөнки Русьны яклап булмаган ул көрәш, сугыш. Ул булган беләсезме? Ул теге темник булган хан Мамай. Шул темник айырлас килгән, мустақиллык алас килгән. Бу имеш князьлары, урыс князьлары анарга ялагайланып теге яхшатлы булык дип, инде бу булса игыга каршы теге үзен игысын саклансын дип, бәлки ниткәннәрдер ул. Урыс князьлары шул Мамай белән сугышканнар. Ул язалар имеш, Русьны имеш азат итәргә дип. Ничек инде тарихчылар ялган язалар, аптырап каласың инде шул. Бүтән теге лекалы дигән бит идеология, шуңа китерә кирәк, шуңа шул лекалга китерәләр имеш. Шундый хәл булган ул.